Авыл аксакалы Минкәрим ага безнең төшерү төркеменә иске кибетне күрсәтергә ашыкты. Узган гасырның 80нче елларында төзелгән бина соңгы 15 елда бер тапкыр да ачылмаган. Әле ярый атнага 2 тапкыр район кулланучылар җәмгыятенең автолавкасы килеп йөргән. Шуңа да өлкән кеше бүгенге тантана уңаеннан шатлыгын яшерми. Бу кибет хәзер мәңгелек булсын инде. Халык аптырап җирбәсен, тузга шартыга. Авыл кибете республика программасы буенча төзелгән кибет бүген торак пункт уртасын бизәп тора. Эш графигы һәм алып кайтасы товарлар ассортиментын яшәүчеләр белән килешеп билгеләячәкбез, ди Равил Хәмидуллин. Райпаның Татпатриб союзының безнең районда 3нче кибете, беренче Сишмәдә, Абеләскиндә менә бусы үрнәк алынды. Киләчәктә дә безнең шушы авылларда, кайсы авылларда кибетләр юк, ачачакбыз бу кибетләрне. Кибетле булу теләген авыл халкы әледән әле район җитәкчелегенә җиткереп торган. Алмаз Әхмәтшин бүген биргән вәгъдәмне үтим дип белдерде. Алда көндә менә кибет сезгә шатлык китерсен. Бөтен товар свежий булсын, әйбәт булсын. Кирәкле бергә булып торсын. Символик ачкыч тапшырылгач, ниһаять үрнәклеләр яңа кибеткә аяк басты. Ишектән керүчеләрнең ихлас шатланулары аңлашыла. Кичкенә генә булса да, көндәлек кирәк әйберләрнең барысы да бар. Ипи, шикәр, кәвешләр, тәм-томнар. Барысы да бар, халык сораган әйберләр барсын да алып кайттылар. Күптән көткән идек бу кибетне менә. Шатланып бетә алмыйбыз. Республика программасы буенча быел Татарстанда 12 шундый кибет төзелгән.